Республика басуларында көзгü қыр эшләре тәмамланып килә. Алабуга районы игенчеләре дә қыр эшләренә йомгак ясыйлар. Киләсе елга планнар билгелиләр. Терлекчеләр малларны кышлатуга күчерде. Яңа юраш хуҗалыгында эшләр ничек тора? Терлекләрне уңышлы кышлатуга мөмкинлекләр җитәрлекме? Хәбәрчебез репортажында. Яңа юраш хуҗалыгы басуларында техника гөрелтүсе тынып калды. Җәй буена кырлык шартларында зур чыгымнар белән үстерелгән бер төкне түкмичәшме җыеп алу өчен зур тырышлык куйдылар. Табигать кисезлекләре күп уңыш алырга мөмкинлек бирмәде. Хәзер чәчкечләр, дискаторлар һәм комбайннарны киләсе сезонга әзерлиләр. Ел катлаулырак булды. Барыбыз да беләбез, коры булды, эссе булды. Шуңа да карамастан без инде язгы чәчүгә алдан ук әзерләнеп килдек. Вакытында техниканы бөтенсен ремонтлап, әзерләп, аны вакытында инде чәчә башладык. Кирәк дәрәҗәдә без минераль удобрение кулланып, 1 гектарга 70 килограммнан артыграк шул удобрение кулландык инде. Шуны әйтергә кирәк, инде иртәрәк чәчкән басуларда без уңышны алдык. 25-30 центнерда алган басулар булды. Соңрак калган басуларда инде соңрак чәчкән җирдә анда әлбәттә уңышны кирәгенчә алып булмады. Агрофирмада малларны уңышлы кышлатуга өметләре зурдан. Быелга җитәрлек азык әзерләнгән фермаларда тәҗрибәле белгечләр эшли. Зинфира Мөхәммәтҗанованың эш стажы 36 ел. Хәзер башзатехник. Һәр сыерны балансланган азык белән тукландыру, тиешенчә карау мөһим дип саный. Тырышканда гына мул савым була. Малларны үзенең рационы буенча, тиешле рационы буенча ашатабыз сыерларыбызны. 700 савым сыерыбыз бар. Шуларга без 20 килограмм кукуруз силосы бирәбез, аннары 17 килограмм сенаж бирәбез. Шулар өстенә без аннары фураж бирәбез 5 кило ярым. Ул фураж бөтенесе премикслар белән, шитл премикслары, инде шитл премикстан кайтартылган австрийский рендавит премикслар белән эшлибез, аларны булгатабыз. Тәҗрибәле белгеч кем әйтмешли сыерларның телен яхшы белә. Мул савым алуның сире малларны яхшы карауда, аларның тук булуында. Булгатып, жымык бирәбез, соевый жымык. 500 грамм сыер башына. Шуңа күрә безнең сыерларыбыз һәрберсеннән 19 кило ярым, 19 килограмм сөт савып алабыз бүгенге көндә. 2000 баш мөгәззе эретерекнең 700 савым сыерлары. Көтүлекләрне үз таналары исәбенә тулландыралар. Токымлы сыерлар асрыйлар. Инде азыкка килгәндә, безнең малларга азыкка килгәндә узган елдан калган запас та бар иде. Һәм инде җитәрлек күләмдә азык әзерли алдык. Моңа әлбәттә моңа күп еллык үләннәр мөмкинлек бирде инде. Борчак яхшы гына булды. Гомумән алганда инде без бу кышны әйбәт кенә кышларлык азык та әзерләдек малларга. Язгы кыр эшләренә дә әзерлекне башлап җибәргәннәр. Табигать шартларын алдан фаразлау кыен. Барысына да алдан ук әзер булып торырга кирәк. Шуңа күрә техниканы җентекләп әзерлиләр, тиешле күләмдә ашрама сатып алырга җыйналар, заманча технологияләрне үзләштерәләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы.